Казан авиация заводында зур реконструкция эшләре бара. Ул технологияны камилләштерергә, җитештерү күләмен арттырырга мөмкинлек бирә. Заводка белемле белгечләр дә кирәк. Хәзер предприятиедә яңа кадрлар туплау бара. Бу кешеләр куллары белән хәрби һәм пассажирлар самолетлары җыела. Шул исәптән легендар Ту-160 самолеты дөньяда иң көчле хәрби очкычларның берсе. Мансур Габделвәлиев заводка 1978 елда эшкә килгән. Менә 45 елга якын инде шунда эшли. Мин бу эшне жараттым яшь чагыннан ул. Яшь чагыннан. Минем әткәй мәрхүм электрогаз сварщик булып эшләде авылда. Әйтәдер, улым, менә ирен әле сварщик булырсың. Кирәге чыгар дип. Менә хәзер бик үк бер мәртәбә тотып та карамадым мин дирижабльдән сварщикны. Безнең анда бар иде Габдрахман абый мәрхүм. Дакарны участок бар иде, инде шунда кереп утырадыр инде. Кичкенә чагыннан аның эшләгәнен карап утырады. Менә шуннан яратып китте менә шул хәдәрне дә. Укыдым менә Тукырга укыдым да. Хәзер 5-нче разряд. Минем техникумны бетердем, заводской техникумны бетергән, мастер булып эшләсе килмәде. Станокта жараткач, гел станоктан эшләдем. Ул үзенең укучылары белән дә горурлана. Шуларның берсе Александр Архипов. Токар бу цехка 3 ел элек килгән. Заводта һәр яшь хезмәткәрнең үз остазы бар. Алар ярдәмендә тәҗрибә туплыйлар. Говорит мой наставник. Остазым миңа, мин 45 елга якын эшлим һәм шуны кадәр укыйм да ди. Әгәр мин нәрсәне дә булса аңламасам, шунда ук аңа мөрәҗәгать итәм. Бер качан да баш тартмый, булыша. Завод алдына елга 10 Ту-214 самолетын җиштыру бурычы куелган. Бу предприятиегә яңа кадрлар кирәк дигән сүз. Инженерлар һәм эшчеләр, станокларда эшләү буенча белгечләр, токар, фрезеровщиклар, операторлар. Находимся на заключительной стадии. Без федераль максатчан программаны гамәлгә ашыру өчен предприятиене реконструкцияләрнең соңгы стадиясендә торабыз. Хезмәт шартлары яхшырды, югары технологияләр кулланыла, яңа станоклар урнаштырылды, җиштыру корпуслары төзекләндерелде. Аларда эшләү өчен белемле кадрлар кирәк. Предприятиенең бурычы эш урынында гына уңайлык тудыру түгел, ял итү өчен корпоратив ял базасы каралган. Сәламәтлекне ныгыту өчен профилакторида дәвалау процедураларын узарга була. Тракны арендага алган хезмәткәрләргә предприятие аренда түләвен өлешчә каплый. Ипотекага алынган тракның 50%-ында предприятие үзе түли. Фарис Мөхәммәтов, Эльвира Фәйзуллина, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.